Новопсковчани, скажіть, Україна! Україна! Луганск вилаятының Новопсков шәһәренең әһалисе рус хәрбчеләренең өнне кәсеп. Бу барәдә Украина Телеграм каналлары мәгълүмат яйып. Һәмин görüntüләре тәкъдим итәрәй. Новопсков, русский мир пришел. Новопсков встречает русский мир. Новопсковчане, скажите, Украина! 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 Мы вас тут не ждем. За вами йде тільки война. Уходьте отсюда. Война и смерть за вами йде. Одевайтесь и уходьте. Украина понад усе. На Урал пусть не спасать.